Иртелерегдің хайырлы уйниеттерегдің изгіліккәгіне құрылуын тілеп, ауаз программаһын башлайбыз. Студиялы Сәлимә Исламова сәлемләй. Халқыбыздың элегіліктен туклануға, аш-һауға зур әһәмият берген. Һәр қунағын, олы табын ейіп қаршы алған. Тапшыруыбыздың тәуге яртыһында Башқұртстанның атқаҙанған сауда хеҙмәткәре халыҡтар дуҫлығы ордені кавалеры, халҡыбыҙҙың ҡабатланмаҫ аш-һыу төрҙәре тупланған баҫмалар авторы Индүсә Әмир ҡыҙы Арыҫланова менән милли аш-һыуҙарыбыҙ хаҡында әңгәмә ҡорорға ниәтләнек. Хәйерле иртә, Индүсә Әмир ҡыҙы. Хәйерле иртә. Һеҙҙең иртәнге ашығыҙ нимәнән ғибәрәт? Минем иртәнге аш инде башка кешеләрнең кебек күбрәк сулы ярмаларыннан пешерелгән боткалардан тора. Һәм дә инде менә мин әйтер идем, иртәнге ашка сөт ашлары тәҡдим итәр идем, йомортҡадан пешкән ашлар. Бутҡа ашарға ти, кемдер һөт аштарына сыр мотлаҡ булырға тейештек һанай. Сырда биртәк әйтер идем, май, бутерброд белән, май белән эшләгән инде күп кенә балалар бик яратып ашыйлар. Инде ир-ат затларына инде, конечно, обязательно иттән пешерелгән ашамлыклар тәҡдим итәр идем. Алар шуның өсөн алар ит ашларын бик тә яратып ашыйлар. Иртәнсәк тә ит ашайҙар. Иртән дә ит ашай. Аларга көннең бешләргә кирәк. Инде Сәмирна, һеҙ мына күп кенә китаптар авторы. Әлеге мәлдә нисәнсе китабығыҙҙы сығарҙығыҙ? Китаплар инде ул Аллаға шөкөр күп сыҡты. Бына бүгенге өҫтәлдә менә күрәбеҙ, әллә күпме һеҙҙең баҫмаларығыҙ? Күп кенә китаплар ята. Ул китаплар инде сыға башлады менә 77-нче йылда мин Мәскәүдә булган идем. На ВДНХ СССР үзебезнең башҡорт милли ашларын анда әзерләп группа белән барып, үзебезнең башҡорт милли ашларын күрсәтеп ҡайтҡан идек әзерләп. Мин инде шунда мияргә туры килде Казаннан мастер-повар Ахмедзянов, Юнус Ахмедзянович белән бергә эшләргә, бер кухняда. Һәм дә ул вакытта безнең әле Башкириябызда юк иде. Китаплар бер төрдә чыкканы юк иде. Анда әле безнең менә мондый бәләкәй генә даже китапларыбыз, брошюраларыбыз да юк иде. Башкорт ашлары турында. Татарстаннан инде Казаннан менә татарская кухня дигән шушы китапны Юнус Ахмедзянович мияргә үзенең автографы белән 77-нче елны биргән иде. Бүләк итеп биргән иде. Шушы көннән башлап ул әйтте, менә сезнең бит Башкирияда китапларыгыз да юк дип әйткәннән ул минем күңелгә бик авыр булып тоелды. Һәм дә шушы көннән башлап мин уйлай башладым инде, бездә кошан һәм дә кем чыгара башлар икән үзебезнең милли ашлар тупланган китапны дип инде. Берничә еллардан соң гына менә 88-нче елда гына бездә Башкирияда менә шушындый вакытна чыгара башладык, шундый открыткаларны. Управление общественного питания, менә монда Анна Александровна Крылова безнең бик главный технолог иде. Менә бергәләшеп, менә мастер-повар Рыжковская Нелли Павловна тоже бергәләшеп, менә шу китапларны вакытна брошюраларын чыгара башладык. Оннан соң инде күчтек, берничә елдан соң мен инде үземнең кулыма уже инициатива алып, менә шушы Блюдо башкирской кухни дигән шушы альбом проспектны чыгарырга булдым. Менә тистәләгән китаптар күрәбез. Һәр китап һайын унда рецепттар һаны артамы? Кайдан һәдәләрдә йыяһыгыз? Кайдан табаһыгыз? Менә бу китаплар битендә менә бик күп кенә китаплар чыкты. Беренче басма, икенче басма, өченче басма. Менә 82-нче елны иң беренче дөнья күргән китабым Башкирская кухня. 82-нче елны бу монда инде бик зур көч салды. Бу китапны чыгарырга Лилия Усмановна Насибуллина китап нәшриятында ул эшләй иде. Ул миңа бик күп ярдәм итеп, шушы китапны бергәләшеп, беренче китапны чыгардык. Менә иң беренче китабым Башкирская кухня шушы чыкты. Оннан соң инде тагы күп
кенә еллар узып китә бит инде. Бер китап белән бер китап арасында 4-5 ел узып китә. Оннан соң инде менә ул аның ярдәме белән даже башкирская кухня дигән китап чыкты. Сагыл китап башкорт кухня. Бу инде бик дәрәҗәле китап булды, бик дәрәҗәле. Бу китапны тоже Лилисмановна Цибуллина чыгартты Санкт-Петербургта. Санкт-Петербургка җибәреп, шушы китапны чыгартып кайтты 3000 штук. Шуннан инде калган китаплар әкренләп чыга башлады. Мин ул китапларга Башкалары ла китте инде. Менә башкалары. Һеҙҙеңсә милли аштарыбыҙҙың үҙенсәлеге нимәлә? Милли ашларның үзенчәлекләре нимәдә дип әйтү инде ул безнең бит инде Башкортстанда бик күп милләт яши, 120-дән артык милләт. Шуның өчен һәрбер милләтнең үзенең милли ашлары бар. Милли ашлары бик тә тәмле. Безнең инде башкорт милли ашлары бигрәк тә камыр ашларыннан гыйбарәт. Бик күп камыр ашлары безнең кухняда төрлесеннән төрле алар бик тә тәмле. Ул кыймак дисеңме, ул тәбикмәкме, ул зур бәлешме, ул үбәдияме, нинди генә душмаклар, сумсылар, нинди генә блюданы без алып карасак та, алар бик тә үзенчәлекле һәрберсе дә. Шуның өчен безнең милли ашларны менә иттән пешерелгән ашлар бит инде безнең төрле улама, өлеш, безнең бит башкорт милли ашлары иң мөһиме күп свежий гына суелган, хәләл итләрдән генә пешерелгән сарык итләр, сыер итләреннән, каз, үрдәк, тавык итләреннән, һәр вакытта бәрән итләреннән бит инде пешерелә. Шуның өчен алар нәүбәттә уларны шифалы дип әйтергә кирәк. Бик тә үзенчәлекле, бик тә тәмле һәм дә бик тә шифалы. Ул бит инде чит илдән, төрле яктан, чит илләрдән кергән ит түгел. Шуның өчен аның тәмнәре дә, хуш исле бульоннары да үзенчәлекле дип әйтергә. Безнең корытты алайык, какланган казыны алайык, менә ошондый адыктарга килгәндә. Иң мөһиме бит инде менә безнең узак саклана торган ашамлыклар безнең башкорт милли кухнясында үзенчәлекле каклаган каз. Каклаган каз бит инде һәр вакытта да һәр бер кеше аны яратып ашый. Ondan soň indi менә казылык ат итеннән генә бит инде эшләнелә. Тоже бик зур ихтирам белән табыннарда һәр вакыт яратып ашала торган ашлардан санала. Менә курт бит инде безнең жидкий курт дибез бит инде. Ondan соң киптерилгән сухой курт тоже бик күп кулланыла. Аларның файдасы тоже безнең ашказаннары өчен бик тә файдалы, чөнки алар жирны үзләштерү өчен дә, ашказаннары өчен дә бик тә файдалы. Шуның өчен һәр вакытта менә беренче ашларны тукмаш, салма кебек ашларны, кулама кебек майлы ашларны тәкъдим итәбез инде. Шушы курт кушып ашарга. Майлы ашларды үзләштерелһен өчен халыктан корыты бар. Менә каклауга килгәндә. Куак безнең өстәлләрдә тоже бик зур урын алып тора. Менә быел Аллага шөкер менә яңгыр бик күп яуды, җиләк җимешләрне үсте, уңды. Менә авылларда бидра җиләкләр җырлар, менә авыл кешеләре быел менә күреп торам, ишетеп торам, күп кенә куак эшләделәр. Чөнки куак ул бик саклана, еллар буена аны ашарга мөмкин. Ул шәйгә инде шәй кырына куярга беренче ризык булып тора. Каклаудың алайык какланган казыны. Каклаудың безнең ашказан өчен зыяны юк дип әйтә алабызмы? Аны инде каклаган казны конечно, бөтен кеше дә ашай алмый. Бөтен кешегә дә ул бармый. Ул кемнеңдер организмы жирный әйберләрне, каклаган казларны үзләштерә алмый. Күп кенә безнең инде кешеләр с удовольствием ашайлар каклаган казны. Шуның өчен милли азыгыбыз дип әйтергә кирәк. Ул ата-бабаларыбыз һау сәламәт булган безнең. Алар инде матур яшәгәннәр.
Оларның ашлары натуральный һәр вакытта да булган, экология бит әйбәт булган, су чиста булган, шуның өчен аларның организмнары әйбәт эшләгән. Алар инде менә төрле үлән ашлары пешергәннәр бит инде электән үк. Менә хәзердә безнең авылларда, основном авылларда инде үлән ашларына яз көне менә кузгалак ашлары пешерәбез бит инде, кичәткәннән ашлар әзерлибез. Аны инде күп яшьләр белмиләр. Аның файдасын да бик видимо аңлап җиткермиләр. Менә мин инде үзем теге сугыш вакытында үскән бала булгачтан без инде үлән ашларына бик игътибар итә идек. Безне тукландырган сугыш вакытында тукландырган үсемлекләр, ашамлыклар в основном менә шул үләннән гыйбарәт дип әйтәсем. Видео язмага тукталып китәйек. Башкалабызда милли аштарыбызды тәкъдим иткән ниндәй дөйем туклану урындары бар һәм асыласак яңалары хакында хәбәрсебез Ләйсән Тимербулатова белеште. Баш каланың дөйем туклану селтәрен төрле халыктарның кухняһы берләштерә. Саф бер милләт ашын әзерләүсе кафе, ресторандар бар, ләкин һирәк. Өфек калаһы хакимиятенең сауда һәм хезмәтләрне көйләү идаралыгы белгечләре белдерүенчә, баш калала югары кимәлдәге 10 ресторан булдыру күзаллана. Шуларның арасында мотлак башкортлык асыласак. Бүгенге көндә башкорт милли кухняларын тәкъдим иткән кафе, рестораннар күп түгел, уңлап бар. Уралтау, Акбузат, Айтон һәм башкалар. Әйтеп китәргә кирәк, бүгенге көндә 100дән ашу ресторан, кафеларда башкорт милли ашылары тәкъдим ителә. ШОС һәм БРИКС саммитларына тиклем кунакханалар нигезендә алар эшләй башлаячак. Якын арала Өфе халкын һәм кунактарды кунак ашы кебек тагы ла үз туклану урыны кабул итә башлаячак. Бигрәк тә якынлашып килгән дөнья кимәлендәге сараларның бездә үтүе эшләрде әүдемләштерүде талап итә. Якын киләсәктә күзең явын алырдай милли нагыштар менән бидәлгән, телде йотордай тәмле башкорт милли ашларын әзерләгән ресторандарды күрербез дип ышанды килә. Тура эфирда аваз тапшыруы халкыбызның кабатланмас аш-һыу төрдәре тупланган басмалар авторы Индүсә Әмир кызы Арысланова менән дөрес туклану серләрен асыклайбыз. Хөрмәтле тамашачылар, 295-98-72 хандарын җыеп әңгәмәгә кушылыгыз. Индүсә Әмировна, безнең халык бит инде кайда үскән, шунда, кайда туган шунда үскән дип әйтәйек, аяк астында үскән үләнен дә аш иткән. Әле генә һөйләп киткәйнек язмага тиклем үлән аштары хакында. Әлеге мәлдә онытылганмы улар, әллә бармы бешерүселәр һеҙҙеңсә? Үлән ашлары менән әле генә сөйләп үздем бит инде. Электән бит инде ул кулланылган үлән ашлары, ул бик тә файдалы безнең организмдар өчен, чөнки монда микро-макроэлементлар, витаминнар бит инде бар. В основном витамин С. Biz даже мен үзем шушыларны белгән хәлдә, белгән өчен инде даже кишер яфракларында, яшь чагында кишер яфракларында алып салатка обязательно кушам. Мен беләм анда күп матдәләр, особенно селен матдәсе бит инде анда бар безнең организмнарга бик кирәкле. Менә аны бит инде тоже күп кеше йолкып бит инде ыргытабыз. Жалко бит инде кушарга кирәк, ашарга кирәк аларны үзләштерә бит инде организмнарга ул бар да файдалы. Бигрәк тә менә кузгалак ашларын, менә кузгалактан бит инде салатка да можно кушарга кузгалакны, можно аның аш пешерергә кузгалактан, кузгалак ашы бик тәмле була. Шумар белән, клёцкалар белән, лапша белән, умаш белән пешерсәң, кузгалакның инде бик тәмле даже пироглары килеп чыга бит инде, аның сумсылары да бик тәмле була. Шуның өчен менә балтырган ашлары тоже бик файдалы. Яз көне менә без үзебез елда үзебез авылга кайтып бергәчтән, үзебез авыл баласы булгачтан, без инде әнкәйләр безне, нәнәйләр безне үсемлекләрне, үләннәрне ашатып үстерделәр. Шуның өчен мен әлдә шушы ашларны яз көне ашасым килеп
тора, жыйып, обязательно алып кайтып, берничә мәртәбә пешереп ашыйбыз һәр елда. Ну, инде яшьләр, конечно, балтырган тинеге, ошо үлән аштарын безнең ашханала бешерү мөмкинлеге булыр немеген. Но безнең ашханаларда, конечно, дүйім туклану йортларында ул мин әйтергә мөмкин түгел. Чөнки аны специально урынына җыеп китерергә кирәк. Аның тиз генә бозыла. Алар бит инде менә бүген җыйгансың икән, уже бүген иртәгә уже пешерергә кирәк. Если инде аларны күпләп җыеп инде менә минем дусларым, коллегаларым бар. Алар даже кишерткәнне күпләп, май кишерткәнне җыярга кирәк. Май аенда үскән, иң башта, иң чыккан, анда иң күбесе витаминнар, иң күбе шунда була. Май аеның әйтеләр, даже сыерлар май аенда бит инде үләннәр ашап йөриләр. Иң беренче витамин үләннәрне май дигән даже халык арасында сүз бар. Май аенда җыелган майны кайбер кешеләр еллар буена җыеп, то есть еллар буена җитәрлек итеп җыеп холодильникка ул шифалы, файдалы һәм витамины күп була шуның өчен. Менә башка үләннәрне инде алып, прок дибез бит инде. Берничә айларга җитәрлек итеп, мөмкин туңдырып куярга кирәк. Туңдырып куйсаң инде һәр вакытта да ул үзенең туңдырылган үләннәр үзенең составын, үзенең качествосын, үзенең файдасын югалтмый. Инде Самирна, халкыбыз электән тукмас аштарына игътибар биргән бит инде. Килендәрнең уңганлыгында тикшергәндәр ошо тукмас киферләреннән ничек итеп дөрес тукмас кифергә? Матур да булһын, тәмле лә булһын өчен, бәлки шуның серләрен безгә әйтеп китерһегез. Тукмас инде матур да, тәмле дә булсын өчен аны әйткәндә инде ши сорт унны алып, тукмасны йомыркага әз генә жидкость өстәп кенә инде бермә-бер салына тукмасны җәйгәннән соң электән менә безнең апалар, әниләр кисәләр иде тукмасны җәймәсен руль формасында җыеп, оннан кисәләр иде бит инде вакытын әйттереп, ул булай иде бик узун. Ул, конечно, ашаганда да җайсызрак, бүлгәндә дә, ашны бүлгәндә дә, порционировать иткәндә дә җайсызрак, ул теге асылынып бит инде ашаганда да, аны калакка күтәреп салып утыралар бит инде кайбер әлдә уңган киленнәр, җитди ханымнар шулай эшләргә эшләйләр. Тырышалар, күрсәтеп үзләренең уңганлыкларын, үзләренең аш-су әзерләргә осталыкларын күрсәтәләр. Былай инде алганда практично була бит инде. Аны 4-5 сантиметр полоскага кисеп, аннан соң инде берсе өстенә берсен куеп инде, вак кына иттереп, тонкий гына иттереп кисәбез. Шинкава әйтәбез, бит турыйбыз, кисәбез. Ничек инде генә хуҗабикәләр ничек кенә эшләсәләр дә, алар инде тырышалар тукмашны ничек иттереп, изящный бит инде, була бит инде матур була, тонкий гына иттереп кисәргә тырышалар бит инде, шуның өчен электән менә әйттегез бит инде сез киленнәрне тукмаш кистереп, карап тормышка биргәннәр, алганнар дип. Әлдә инде яхшы хуҗабикә икәнен күренеп тора. Ул менә оста хуҗабикә икән, яхшы хуҗабикә икән, аның ашыннан ук, тукмашыннан ук сизелеп беленеп тора. Монда инде монда тукмаш кына түгел, тукмашның ише основасы, аның ите дә хәләл шифалы, свежий булырга тиеш, һәм дә инде аның бульоны хуш исле була бит инде. Анда инде төрле үләннәр, специялар салып инде аны тәмләп өстәлгә куябыз. Тукмаш һәр вакытта да безнең иң яраткан милли ашларның берсе булып тора. Инде Самир кызы безгә шылтыратусы бар, әйдәгә тыңлап китәйек. Һез тура эфирда тыңлайбыз. Һаумыгыз тыңлайбыз һезне. Алло, һаумыгыз. Минем ошондай һорауым бар ине. Һезнең китабыгызда иң борынгы дип әйтәйек рецептыгыз ниндәй? Рәхмәт һораугызга. Һезнең китабыгызда иң борынгы дип һаналган рецепт ниндәй?
иң бүрінгі деп саналған рецепт, ең бірінші. Менің бар китапта tuzlu koz itinden pişken oşamlıklar var. Koklagan kozdan pişken oşlar betinde var. Onlar en burungu dip sanala betinde. Hem de bizden yeşil şişeler bilen pişirilgen ölüş bek kulama oşları en burungu oşlardan sanalalar. En burungu oşlardan. İlikten betinde bizden otobalarımızdan kolgan koklagan it, tuzlu it, ilgili halayın tarılmagan da bizden en burungu başkırt milli oşlarına sanala şu oşamlıklar. Ondan sonra indi mene bıktırılgan it bilen berengi oşamlıkları. En birinci bizden koysa ulağına, koysa ügögüne barıp kirsek de bizde en başta en silavlar it bilen berengi kişir, kebiste salıngan, zor keselerge salıp, jir bulyonlar bilen her vakitte demişler uga şehitteler. Bu en burungu oşların birisi bilip sanala. Abına Respublika boylap bizge yürüge tura kildi mi? Qayha rayonubuzda üzinselikli reseptler şunda aş türleri bar hizingse? Haqlanıp qalğanılar? Bu soru indi bek katmarlı soru. Çünkü benim, конечно, köpkene benim bu yıl Allah'a şükür 59. yıldan beri staj, 55 yıl staj bu diyim tuklanu sistemasında işley başlaganga bugün günde men türlü rayonlarda bilsem, avullarda bilsem her vakitte da özümün dostlarıma, tuğanlarıma, konakka barsam, nindidir birer üstelde yot oş görsem, men oşunun niyine düşünmüşü, sastavını yazıp olmuşu, koytup gitmeyim. Обязательно nereden işlengen, neresiler solungan, meditemli oşamlıklar. Ben çünkü koysarağına barsam da, koysavağına barsam da, koysa men şüt illerde de köp yerganim var. Egipet'te, Türkiye'de, Emiratı'da buldum. Başka regionlarda bitinde bularga to'g'ri kelar her vakitte de koydağına barsan da ben en başta özüm Aş yurtuna kirip özümni aytıp men şef-повар, men kok ваши коллега дегенде кирип her vakitte de özümni koy bir blюдоларны işlep көрсөтөм, бек тез генә эшләнә торган көмір oşundan Kirip qarap sığa Өзі олардың кухняларын корап, олардың оборудованияларын, производстволарын корап шығам her vakitte da. Бек қызықсанам, шуның үшін her койдағына ерсем de мен өзіме рецептлар жейіп алып қайтам. Инде Сәмиріне бізге шылтыратысы бар, әйдегі алайық. Хеп тұра эфирда тыңлайбыз хәзде. Хаумығығыз, хеп тұра эфирда. Хайдыйсы. Хаумығығыз өзігіз мен таныштырып кетәгі дейіне? Мен Инди Селопаның туған ауылынан звайынсам. Сізге зор сәлемдер білән, Шакировтар ғойлесінен. Бисбақам Фина. Әй. Tanı bultura hedi indi Сәмиріне. Әйе, qorayбыз. Әйе, хырауғыз. Сізге тағын да оңышлар тілеп, сіздің китапларыңыз бар, сізде бізде бар, оқимыз, һәм ғұрланабыз. Сіз біздің ауылдан, біздің Дүртелі районы Көккөян ауылы деп айтсаңыз. Әйе, Дүртелі районы Көккөян ауылынан. Аңдашылды. Хырауғыз болыр ма? Зор сәлемдер білен, тағын да ижади оңышлар тілеп. Рахмет һеҙҙең теләктәрегеҙгә. Зур рәхмәт. Ауылдашлар исеменән Вахит. Изге теләктәр менән һеҙгә яҡташтарығыҙ шылтырата. Зур рәхмәт бар сізінде. Барысында benim аларның якынлашып килгән ураза бәйрәме, Корбан бәйрәменә якынлаша Аллаға шөкер. Шунда барыбызның да өстәлләрендә булсын иде үзебезнең милли ашлар тулып торсын иде дип теләсем килә. Инде Сәмирне ашамлыктың тәмле килеп сыгыу сirri һеҙҙеңсә нимәлә? Нисбәттәрҙең дөрөҫ булыуындамы? Әллә башҡа серҙәре бармы? Ашамлыҡның тәминде ул
зависит нәрседән. Иң беренче сырье. Нинди ашам, нинди аласың, нинди сырье аласың. Менә хәзер бит инде күп кенә рестораннарда, кафеларда, дин туклану йортларында күп кенә чит илләрдән кергән сырье күпчелек азык-түлек кулланыла. Менә бу инде безнең ашларга тәм бирми. Чөнки чит илдән кергән итләр, алар бит инде нәрсә ашап үскәннәр, нәрсә ашап аларны суганнар, нәрсә ашатып ул билгесе юк. Шуның өчен аларның тәменә күп кенә урыннарга керәсең, карашка, американская карашка бит инде шуңардан шушы карашкадан эшләнгән күп кенә ашамлыклар бит инде өстен алып тора. Безнең инде милли ашлар пешергәндә һәр вакытта да без кулланырга тырышабыз, үзебезнең Башкириядә үскән ашамлыкларны, җимеш булсынмы, башка төрле итләр булсынмы. Сире нимәләр? Сире нәрсәдә, сире үзеңнең күңелеңне биреп. Мин һәр вакытта китапларга язам, с любовью надо готовить, с любовью и с душой. Үзеңнең күңелеңне биреп, күңелеңне салып. Нисбәтләргә, пропорцияларга бәйле түгел инде. Юк, пропорцияга мин күп кенә китап язганнан соң шылтыраталар. Менә соңгы китап традиционная современная башкирская книга. Күптән түгел генә менә бу китабым чыкты. Менә китап чыкканнан соң инде күп кенә шылтыратулар була мияргә. Менә сезнең рецептлар буенча әзерләйбез. Менә бу сезнең өйдә ашаган кебек тәмле булып чыкмай диләр. Тәмле булып чыгарга бит ничек пешерәсез димен. Бисмиллаһир-рахманир-рахим итеп, үзеңнең күңелеңне биреп, с любовью, с удовольствием пешерсәң, ул һәр вакытта да аш тәмле була. Иң мөһиме ише аны менә әйтәбез бит инде вкусно надо добавить итебез. Инде Самирны безгә битен шылтыратусы көтеп тора иде, тыңлап китәйек әле. Һәр турай эфирда тыңлайбыз һәдә. Исәнмесез? Козлова районыннан. Әйтегез, пожалуйста. Менә хәзерге вакытта Козлова эшлибез бит инде. Шусының примерный нормасы тузы күпме тиеш? Күпме? Ат итенә. Эшләйбез ди. Каклайбыз тинегезме? Нинди ашамлыкка? Какаштары тузын хорырга итәләр. Менә казылыкның тузын. Казылыкның тузын. Рәхмәт. Казылыкны бит инде менә без башка төрле ашларны менән чик пешерәбез. Башка төрле ашамлыкларын чик пешерәбез. Без бит инде менә тутырма эшләйбез. Менә казылык эшләйбез. Менә мин казылык эшләгәндә һәр вакытта да грудная часть, брюшная часть дибез бит инде минең ат итенең иң симез, иң тәмле урыны бит инде алына кусачками генә кисәкләп кенә кисеп, анда без төрле специялар салабыз. Анда тузын, бурышын, менә мин аны тәмләп карап салам, тәмләп карап кына. Аның, например, 1 кило иткә, например, 50 грамм, 20-30 грамм туз салыгыз дигән монда сүз юк. Һәр вакыт шома белән салырга кирәк. Шома белән салсаң, бөтен ашамлыкларда тәмле була. Ул специялар белән ашамлыкны бик тәмләргә дә була, и бузарга да мөмкин. Күбрәк тузны кайсы вакытта 2-шәр мәртәбә салып онытылып җибәрәләр. Киресенчә, туз салырга онытып пешергән ашамлыкларда килеп чыга бит инде онытылып куела. Вроде салган идем, аказ салмаганмын тузны, или там бурышны, или безнең хәзер бит магазиннарда бик күп төрле специялар бар. Бик күп төрле. Нинди генә специялар юк. Нәрсә генә өстәргә мөмкин түгел. Шуның өчен бөтен специяларны алып, менә особенно корица, гвоздика кебек әйберләрне, конечно, шома белән генә эзләп кенә салырга кирәк. Ул лаборатория. Әлеге безнең тамашачыларга әйтергә кирәк, тузды Шама белән үзегезнең тәмегезгә, үзегезнең нинди сез ризык яратасыз, тузлырак ашасыгыз киләме или наоборот тузсызракмы? Конечно, тузсызрак булса бит инде әйтәбез бит инде файдалырак дип сөйләйбез. Тузны әзгенә ашарга кирәк, әзгенә салырга кирәк, тузырына соңыннан мөмкин лимонный сокта сыгып салабыз бит инде специально бөтен салатларга или менә бу вакытта да һәр вакытта нәрсәгә пешерсәк тә без шама белән эшләргә тиешбез. Үзебезнең Безгә тагы бер тамашасыбыз шалтырата, әйдәгез алайык. Тыңлайбыз һәр турай эфирда. Исәнмесез? Без 4 районы Гөлек авылыннан звонит итәбез, исемем минем Вакилә була.
Менә бит инде ураза вакыты, Аллага шөкер, бик зур бәйрәм. Менә шушы бәйрәм чорларында, бәйрәм көнендә безгә инде ханым нинди тәмле ризыклар тәкъдим итәр икән. Менә шуны ишетеп китәсе килә. Рәхмәт, һорауыгыз аңлашылды. Рәхмәт. Байрамга нинди ризыктар тәкъдим итәһегез? Үзебезнең минем туган апам Гөлгә авылында тора. Фәнүсә апам, менә аның кызлары шылтырадылар. Бик рәхмәт, коллегалар минем. Менә мин инде әйтәсем килә бу сорауга. Хәзер якынлашып килә бит инде, Аллага шөкер, ураза, зур бәйрәм. Зур бәйрәмдә инде менә хәзер бит инде менә бер-ике генә көн элек мин телевизордан ишетеп калдым. Даже Курбан бәйрәме өчен специально фермерлар авылларда йөзәрләгән сарык специально ашаталар. Ашамлык белән специально үләннәр белән генә тәмле пешереннәр белән генә ашлыклар белән генә ашатып безгә Алла бирсә махсус Курбан бәйрәменә махсус Курбан бәйрәменә безгә суеп китерәчәкләр. Менә без шушы бәрән итләреннән алып алсак, шушы бисмиллаһир-рахманир-рахим дип пешкән суйган хәләл маллар ризыклардан гына пешерсәк, әйтәсем килә инде менә иң мөһиме безгә бит инде обязательно булырга тиеш тукмаш, өлеш. И, конечно, мен предлагать идем һәр вакытта шуны төрле ниләрдә итләрдән пешкән зур бәлеш. Чәккеләрен салып, анда ишкорыннарын салып, төрле 2-3 төрле ит салып пешергән бәлештән дә тәмле ризык булмас дип уйлыйм. Итмәк белән гүбәдияләр инде обязательно булырга тиеш шей кырна. Ул турында әйтеп торалар түгел. Алар инде безнең иң мөһим, безнең кунак өстәлендә, кунак кына түгел, без инде зур бәйрәмне үзебез кунак итеп, күршеләрне чакырып, или кунакка барып бит инде өстәленә кирәк итәбез. Аллага шөкер, хәзер ашамлыклар төрлесеннән, фруктлар төрлесеннән, менә шушы ашамлыкларны мин матур итеп тордым, һәм байрамдары матур тәкъдим итәр идем шушы ашларны өстәлгә куярга. Инде Сәмир кызы, бүгенге матур иртәне безнең тамашачылар менән каршылаганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Тату һәм татлы аштар теләп сезнең менән хушлашам. Рәхмәт килгәнегезгә. Зур рәхмәт. Улы каданда кайнаган аш тәмле була, ди халык мәкале. Заман шаукымында милли аштарыбызды, юлларыбызды ничек хаклап калырга? Ошо хакта тапшыруыбызның икенче яртыһында дөйм туклану селтәре белгесе Рита Иделбай кызы Абдрахманова белән әңгәмәләшербез. Безнең белән калыгыз.